Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Миһербан һәм мәхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясенең бөек ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый программасының бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассаламу алейкум, газиз милләт! Никадәр шатлык, никадәр куаныштыр ки безгә җәмәгать. Бу галәм, бу җиһанга айларның солтаны Рамазан шәриф килде. Сезләргә бу мөбарәк айның һәр көненә җәүһәр күңел түребездән бер сөю китердек. Теләдек ки, бу мәхәббәт белән авыз ачыгыз. Догалар белән, таухидләр белән, салаватлар белән килдек яннарыгызга. Ширбәтләр белән килдек яннарыгызга. Теләдек ки, Рамазан белән берлектә керик сезнең күңелләргә. Өмет белән, сагыш белән, сәлам белән, бер җылы сүз белән, сагыш белән килдек. Рамазанның бәрәкәте белән килдек сезләргә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنات إذا قضى الله رسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنغم الله عليه أنغمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس الله أحق أن تخشى. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين خرج لكي لا يكون على المؤمنين خراج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وترا وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من خراج فيما فرض الله له سنة الله في الذي خلوا من قبل ما كان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالة الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وختم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوا بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Әгәр Аллаһ һәм Аллаһның Рәсүле бер эшкә хөкем кылса, мөэмин ирнең һәм мөэминә хатынның ул эшне үзенчә кылырга сайлау хакы юк. Кем дә кем Аллаһка һәм аның Рәсүленә каршы төшә, ап-ачык адашуга төшкән булыр. Менә син Аллаһының нигъмәтен алуга насыйп булган һәм син игелек кылган кешегә хатыныңны үзең өчен тот һәм Аллаһдан курык дип әйтә идең. Кешеләрдән куркып, Аллаһының ачып салачак нәрсәләрне күңелеңдә яшереп тота идең. Хәлбуки Аллаһ аңардан куркуыңа тагы да лаеклырак. Зәйд ул хатынны аергач, асрамага алган уллары хатыннары белән аерылышканнан соң мөэминнәргә гөнаһ булмасын дип без аны сиңа никахладык. Аллаһның әмере үтәлә. Аллаһ тәкъдир иткән нәрсәдә нәбигә бернинди гөнаһ та юк. Аллаһның элек килеп киткәннәр өчен сөннәте буларак. Аллаһның әмере тәкъдир ителгән бер хөкем. Аллаһның кушканнарын өммәтенә ирештергән һәм һәр эшендә аннан курыккан, Аллаһтан башка кемнән дә курыкмаган кешеләр. Хисап алучы буларак Аллаһ һәр кемгә җитә. Мөхәммәд сезнең ирләрегезнең берсенең дә атасы түгел. Ләкин ул Аллаһның илчесе һәм пайгамбәрләрнең соңгысы. Аллаһ һәр нәрсәне белүче. Эй иман итүчеләр, Аллаһны күп итеп зикер кылыгыз. Аеруча иң кадерле вакытлар булган көн башында һәм көн ахырында аңа тәсбих итегез. Ул сезне караңгылыктан нурга чыгарыр өчен үзе һәм фәрештәләре сезгә рәхмәт иткән зат. Ул мөэминнәргә рәхимле. Ахшам күренде хилал, казанышлар булсын хәләл. Уразаның савабын мул бирәчәк Зөлҗәләл. Коръән укыган телләр сөйләр Рамазан өчен, ләлә белән сөмбелләр, гөлләр Рамазан өчен, саҗдага киткән баш белән, күзләрдән аккан яшь белән, мөэмин аркадаш белән ни гүзәлдер Рамазан. Әһле ислам галимнәребез әйткәнчә, киләчәкнең бөтен чәчәкләре бүген кулыбызда тоткан орлыкларның эчендәдер. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга Вилдан кызы Самина Мисбахова Раббымыз Аллаһка мәдхия укып ишеттерә. Мең рәхмәт укыйм сиңа, мәрхәмәтле син миңа, йә Раббым, яктылыгың чиксез, игелегең төпсез. Авырлык читләп үтсен, авырулар җиргә сеңсен, йә Раббым, синең кодрәтең киң, булмас сиңа беркем тиң. Барыбызга бер Алла, бер Алла, табынабыз гел аңа, гел аңа. Иман нуры яшәсен күңелдә, тынычлык булсын илдә. Ярдәмеңнән ташлама, ярдәмеңнән ташлама, йә Алла, ярдәмеңнән ташлама, ярдәмеңнән ташлама, йә Алла. Күңелем синең белән, йөрәгем белән сөям, йә Раббым, сафлык рәхим итсен, бәхетчелек килсен. Һәммәбез гомере синдә, дөреслек тик үзеңдә, йә Раббым, кирәк түгел сагыш, сакла безне язмыш. Барыбызга бер Алла, бер Алла, табынабыз гел аңа, гел аңа. Иман нуры яшәсен күңелдә, тынычлык булсын илдә. Барыбызга бер Алла, бер Алла, табынабыз гел аңа, гел аңа. Иман нуры яшәсен күңелдә, тынычлык булсын илдә. Ярдәмеңнән ташлама, ярдәмеңнән ташлама, йә Алла, ярдәмеңнән ташлама, ярдәмеңнән ташлама, йә Алла, ярдәмеңнән ташлама, ярдәмеңнән ташлама, йә Алла, ярдәмеңнән ташлама, ярдәмеңнән ташлама, йә Алла. Хөрмәтле вә гыйззәтле тамашачылар, ә хәзер сезнең игътибарыгызга халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе иткән Галимҗан Ибраһимовка багышланган сюжет тәкъдим итәбез. Аны сезнең фикерегезгә әзерләүче Миләүшә Латыйпова. Дөньяга сибелгән татарның карашы Казанга төбәлгән. Галимҗан Ибраһимовның 15 томлык академик басмасын тәкъдир итү чарасы Башкорт дәүләт педагогия университетында оештырылды. Әлеге зур хезмәт Тел, әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре тарафыннан Татарстан китап нәшрияты белән берлектә әзерләнгән. Татар кафедрасына җыелучылар Галимҗан Ибраһимовның милли әдәбиятка керткән өлешенең әһәмиятен ассызыклады. Ибраһимовның роле гаять зур. Карагыз сез, аның әдәби тәнкыйтькә, әдәбият фәненә керткән өлеше. Аның Тукай, Дәрдмәнд, Сәгать Рәмиев турындагы Татар шагыйрьләре дигән хезмәте бүген дә бәхәсләр уята. Һәм ул татар фәненең шул вакыттагы үсеш дәрәҗәсен билгели. Тантаналы чаралар татар язучысының туган җире Авыргазы районы Солтанморат авылында дәвам итте. Әлбәттә, Галимҗан Ибраһимов бөтен Башкортостан өчен генә түгел, Татарстан өчен түгел, бөтә Рәсәй, бөтен төрки халык өчен күп күп эш эшләнгән, бик зур шәхес булып тора. Шуңа безнең иң мөһиме безнең өчен, менә безнең яшьләр өчен, үзебезнең киләчәк балаларга онытмаска, башланган эшен артабан алып барырга тиешбездер шуңа. Без беләбезчә, Солтанморат авылы ул борынгынан, ул монда мишәр халкы яшәгәннәр бит инде, әлеге вакытта мишәрләр ул татар халкына тулыһынча дип әйтергә лә була, тулыһынча керделәр. Һәм шулай ук ошо нидә мөнәсәбәттә ошондай һымак безнең бөек шәхесебез туды. Ул татар әдәбиятына генә түгел, бөтә Рәсәй төрки халыкларына шул ук зур йогынты яһаган шәхес. Авылда Галимҗан Ибраһимовның музее эшли. Бина 1997 елда булдырылган. Биредә әдипнең кулъязмалары, фотосурәтләре, шәхси әйберләре урын алган. Безне монда бик матур итеп каршы алдылар. Без монда үзебезнең бик якын, күптән аралашып яшәгән дусларыбыз белән очраштык. Без барыбыз да шушы бер казанда кайныйбыз икән, без барыбыз да бер гамьнәр белән яшибез икән, безнең барыбызның да күңелебездә шушы милләт гаме, шушы Галимҗан Ибраһимовлар башлаган эшне дәвам итү тора икән. Бу, әлбәттә, безне куандыра һәм үзебезнең шундый классикларыбызга безне берләштергән, безне якынайткан һәм безне яңадан да милләтебез турында уйларга мәҗбүр иткән өчен бик зур рәхмәт. Кунаклар арасында озак еллар Башкортстан Республикасы төзелеш министры булып хезмәт иткән Галимҗан Ибраһимов музеен булдыруга күп көч куйган милләттәшебез Миңнерәис Усманов та бар иде. Мин монда еш кына килеп йөрим, чөнки 25 ел үтеп китте бит инде, 25 ел үтеп киткәч, хәзер кайбер урыннарда ремонт ясадык кабаттан. Галимҗан Ибраһимов памятнигын гранитка киендердек. И бүген мине чакырдылар, мин бик шатланып монда килдем. Монда минем танышлар бар, дуслар бар. Очрашу барышында Казан кунаклары музейга Галимҗан Ибраһимовның 15 томлык китабын бүләк итте. Шулай ук авыл китапханәсенә дистәләгән матур әдәбият китаплары һәм матбугат басмалары тапшырылды. Бәйрәм чарасы Талбазы авылының мәдәният йорты сәхнәсенә күчте. 26 ел элек Авыргазы районы хакимияте тарафыннан Галимҗан Ибраһимов премиясе булдырылган. Ул әдәбиятны, сәнгатьне һәм халык иҗатын үстерүгә зур өлеш керткән өчен бирелә. Быел әлеге мәртәбәле премиягә Татарстан Фәннәр академиясе галиме Рамил Исламов һәм Авыргазы район китапханәсе мөдире Зәмирә Хөсәенова лаек булды. Гадәттә әйтергә яраталар, инде мондый очракта минем шулай кечкенә хезмәтемне зурлаганнар өчен фәлән дип инде. Әлбәттә, мин алай әйтмәс идем. Хезмәт алай кечкенә түгел. Аның өстендә шактый еллар эшләргә туры килде, шактый архивларда утырырга туры килде һәм башка мәсьәләләр дә бар әле дөньяда. Ләкин мин шуңа шатмын, ниһаять, мин шушы хезмәтне җиренә җиткереп, укучыларга тәкъдим итә алдым. Күренекле милләттәшебезгә багышланган бәйрәм чарасы җыр биюгә үрелеп барган тамаша белән тәмамланды. Галимҗан Ибраһимов Алмачуар әсәреннән өзек. Дөнья минеке иде. Бөтен тирә-якта дан тоткан күк бияне узып килү Алмачуар өчен һичкемнең башына килмәгән үзе бер зур бәхет иде. Ләкин бу бәхет тиз арада бик артык авыр бәхетсезлеккә әйләнде. Белмим, атымны кызу каулап яндырганмынмы? Белмим, килеп җиткәч, староста белән талашып торудан харап иткәнменме? Ни дә булса, булган. Сабан туеның икенче көнендә Алмачуар аякларына баса алмас булды. Ашавыннан, эчүеннән калды. Бичаракаем, адәмнең болай да акыллырак күзләре белән һәркемгә мөлдерәп карап, бер атнага якын ыңгырашып ятты да, җомга көн иртә иртә белән сәгать унда дөньядан үтте. Алмачуар җан биргәндә мин аның баш очында идем. Елый алмадым. Йөрәгем таш булып катты. Шуннан соң дөньяда һичбер малга, һичбер әйберләргә күзем дә, күңелем дә төшмәде. Һич нәрсәне, һичкемне сөя алмадым. Алмачуар, минем йөрәгемдә булган, күккә, җиргә, адәмнәргә, бөтен нәрсәләргә булган мәхәббәтемне үзе белән бергә алып китте. Алып китте. Газиз милләт, бу таңнар, бу иртәләр тормыш сәхнәбезгә мөкатдәс көч булып керсен дә, асыл максатыбыз, Аллаһыдан алып, халкыбызга, милләтнең улларына һәм кызларына ирештерү шәрәфләренә кавыштырсын. Бүгенге программабыз тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик якында күрешү, очрашулар өметендә.